галимнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз бу дөньяда әгәр дә үзенең гаделлеге белән кемне дә булса хак юлдан яздырса, аны беркем дә бүтән чыгара алмас. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса үзенең рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны бүтән беркем дә шул туры юлдан адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тақвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, кеше Аллаһы Тәгаләнең мәхлугы ул бик тә гаҗәеп булган заттыр. Аллаһы Тәгалә кешене барлыкка китерде, күркәм рәвештә бар төзелешен дә үз урынына куеп, кешегә төрле сыйфатларга, хисләргә, хәлләргә төрләндерде. Һәм кеше, ни кызганыч, ул зәгыйф мәхлук. Һәм шул зәгыйф мәхлукның халәтенә карасак, ул мәхлукта, ул зәгыйфлектә Аллаһы Тәгаләнең киң кодрәтен һәм зур нигъмәтләрен күрербез. Һәм Аллаһы Тәгалә Коръәндә мугъҗизаларны искә алганда былай ди: "Ва фи анфусикум афала тубсирун". Сезнең үзегездә дә, җисемегездә, тәнегездә, җаныгызда, сезнең үзегездә дә мугъҗизалар бар дип әйтә. Сез шуларны күрмисезмени дип Аллаһ Раббыбыз сорый. Һәм менә шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, шул зәгыйф мәхлукның, кешенең хәлләреннән була торган бер сыйфаты ул һәммәбездә бар. Ул оныту сыйфаты. Нисьян. Һәм кайсы бер галимнәр хәтта инсан дигән сүзнең асылы нисьян сүзеннән килеп чыккан ди. Ягъни инсан дигән сүз онытучы. Оныта торган бер бәндә икәнлеген аңлата дип әйттеләр. Һәм хәтта Коръәндә дә иң беренче булган вакыйга ул, мөхтәрәм җәмәгать, атабыз Адәм алейһиссәламның Аллаһы Тәгаләнең кушкан әмерен онытуы турында искә алына. Һәм шул онытуы сәбәпле Аллаһы Тәгалә аны җәннәттән чыгарды һәм җиргә иңдерде. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Валaqad ahidna ila Adam min qabl fanasiya wa lam najid lahu azma". Без башта Адәм белән бу эшне эшләмәскә дип килештек, ләкин ул соңрак бу хакта онытты һәм Иблис фитнәсенә каршы тора алмады дип әйтә. Иблис аны вәсвәсә кылды, адаштырды һәм ул шул фитнәгә каршы тора алмады. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, кешенең табигатеннән, кешенең бер дә чыгарып бетерә алмаслык бер сыйфаты ул аның онытуы һәм онытылуы. Һәм Аллаһы Тәгаләнең киң рәхмәте дә, мөхтәрәм җәмәгать, менә шул кеше үзенең биргән вәгъдәләрен онытып та, кушкан әмерләрен онытып та, кешеләрне гафу итеп, шул хаталарын юкка чыгаруы. Аллаһ Раббыбыз Бакара сүрәсендә мөэминнәрнең дугаларын китерә. Мөэминнәр әйтерләр: "Раббана ла туахизна ин насина ау ахтана". Эй Раббыбыз, безнең онытылуыбыз яки хаталануыбыз сәбәпле безне җаваплылыкка тартмасаң иде, газабыңнан сакласаң иде дип дуга кылырлар ди. Һәм хадистә килә, Аллаһы Тәгалә бу дугага җавап бирә. Һәм нәрсә ди? Шулай булсын, җаваплылыкка тартмам дип әйтә. Һәм шуңа шиксез рәхмәтле һәм шәфкатьле Аллаһка барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә шул кеше табигатеннән булган онытучы икәнлеге
Коръәндә күп аятләрдә китерелә. Һәм шул онытулар арасында иң начары, иң гаделсез булганлыгы Аллаһы Тәгаләнең биргән нигъмәтләрен күреп, татып, кулланып, шул нигъмәтләрне танымыйча Аллаһка шөкерсез булуы, Аллаһы Тәгалә турында онытуы. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә Анкабут сүрәсендә әйтә: "Фә-иза ракибу фил-фулки дa'у Аллаһа мухлисина лаһуд-дин, фаламма наджаһум илал-барри иза һум юшрикун." Алар ди, корабльгә утырсалар ди, Аллаһка чын ихластан, Аллаһка омтылып дуа кылалар дип әйтә. Ягъни корабльгә утырып, диңгезгә чыкканда, диңгездә шторм булсымы, башкасы булсымы, корабль асты өскә килә, сулар чәчри. Менә шул вакытта Аллаһка чын ихластан дуа кылалар дип әйтә. Ләкин Аллаһ аларны коткарып коры җиргә чыгарса, алар Аллаһка тиңдәш китерәләр дип әйтә. Һәм ширк гөнаһасын кылалар. Аллаһка гына шөкер итү кирәклеген оныталар дип әйтә. Һәм менә бу мөхтәрәм җәмәгать безнең тормышыбызда да бик еш барлыкка килә. Бик еш була. Кеше нинди дә булса авырлыкка очраганда, ул яки каршысында һәлакәт куркынышы, яки нинди дә булса башка авырлыклар булса, ул шундук бүтән дугаларын кылып Аллаһка ялвара. Аллаһка дуга кыла, зикрләрен әйтә. Әмма ләкин шул куркыныч юкка чыкса, аның бүтән зикрләре, бүтән дугалары онытыла. Менә кичә дә мөхтәрәм җәмәгать, кичә көннең икенче яртысында көне буе кар яуды. Шулай бит. Юллар боткага әйләнде, гололед, фәлән, төгән. Бүтән Казан 10 баллы пробкаларда утырдылар. Менә шунда кайсы берләре кайтканда: "Я Раббым, исән имин генә кайтып җитсәм иде. Я Раббым, берәр ДТПга очрамасам иде", дип күбесе дуга кылдылар. Күбесе Аллаһка ялвардылар. Әмма ләкин корыткач, юллар ачылгач, җылыткач, гололед беткәч, шулык дугалар урынында калдылармы? Шулык дугалар, шулык зикрләр машинага утырганда, барганда, алар кире булдылармы? Юк, җәмәгать. Ни кызганыч. Кайсы бер кешеләр мәчеткә килеп, юл садакасы бирим дип, дуга кылыгыз әле дип калдыралар. Әйе, чыннан да юлга чыгу ул бик хәтәр әйбер. Казанга барасыңмы, син анда Шаллыга барасыңмы, Мәскәүгә барасыңмы? Алла сакласын. Юлда төрле хәлләр булырга мөмкин. Һәм шуңа күрә кеше саклана. Әмма ләкин әгәр дә шул бер шәһәрдән икенче шәһәргә барып җиткәч, яңадан мөхтаҗларга шул садакаларын бирәме? Яңадан дуга кылыгыз, үзе дуга кыламы, үзе ялварамы? Кызганыч, мөхтәрәм җәмәгать, кешенең тормышы тыныч булганда, үз агымы белән барганда, Аллаһны бик әз искә ала. Һәм менә бу җәмәгать ахыр чиктә Аллаһ биргән нигъмәтләргә шөкерсезлектә булырга мөмкин. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә хәтта шушы соңгы заманда чыккан бәла да, авыру да, кешеләрнең якыннары авырый, әтиләре, әниләре авырый, балалары авырый. Менә шул вакытта Алла сакласын һәммәбезне ул бәладән. Әмма ләкин берәр кемдә шул әгәр дә бәла булса, ул җәмәгать баласы ширләгәндә, баласы температура белән ятканда, ул нәрсә? Ул намазын укыганда да, аның намазы башка төрле. Ошамаган, намазыннан соң утырып дуга кыла. Ул бүтән кешеләрен йөреп чыга. Бүтәнсенә дә инде бүтән сәбәпләрен булдыра. Ягъни Аллаһтан шушы ширдән кутылуын, исән имин булуын, кире баласымы, әти әнисеме, якын туганымы терелүен өметләнеп җәмәгать бүтән үзенең омтылышларын Аллаһка юнәлтә. Әмма ләкин баласы терелсә, әти әнисе терелсә, ул җәмәгать мондый рәвештә намазларын инде башкармый. Һәм шуңа хәтта үзебезгә дә карасак, намазларыбызны, дугаларыбызны әгәр дә тикшерсәк, авыр хәлдә булган намаз, авыр хәлдә булган дуга ул башка вакыттагы намазга һич тә ошамаган. Һәм Аллаһы Тәгалә Коръәндә Зумар сүрәсендә булай ди: وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ دُرٌّ دَعَا رَبَّهُ مُنِيبًا إِلَيْهِ ثُمَّ إِذَا خَوَّلَهُ نِعْمَةً مِنْهُ نَسِيَ مَا كَانَ يَدْعُو إِلَيْهِ مِنْ قَبْلِ. Аллаһы Тәгалә әйтә: әгәр ди кешегә зарар тисә, бары тик Аллаһка гына юнәлеп, аңа гына ялвара ди. Ләкин әгәр дә ул, ягъни Раббысы, үзенең ниғмәтен бирсә, ул
кеше башта кемгә ялварганын оныта дип әйтә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, менә бу җиңеллек килү безне Аллаһы Тәгаләгә шөкерсез булуга илтергә тиеш түгел. Әлбәттә, Аллаһы Тәгалә Коръәндә безгә ничек шөкерле булырга, ничек Аллаһы Тәгалә турында онытмаска икәнлеген күрсәтә. Һәм Аллаһы Тәгалә Ма'арij сүрәсенең 19-нан алып 35-нче аятларга хәтлек нәкъ менә бу хакта безгә хәбәр итә. Кеше ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, кеше түземсез булып барлыкка китерелде ди. Әгәр дә аңа кайгы килсә, ул тынгысыз буладыр дип әйтә. Ләкин әгәр дә аңа игелек, яхшылык килсә, ул саран була дип әйтә. Һәм ул җәмәгать, мен тормышыбызда да шулай. Авырлык килгәндә кеше тынычлык таба алмый. Гел борчлы, гел йөреп тора, гел нитә әйме. Шушы авырлыктан котылыр өчен бүтән эшләрен, бүтән сәбәпләрен башкара. Әмма ләкин әгәр дә әз генә җиңеллек килсә, кире саранлыкка кайта дип әйтә. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, бу шир ди, ул ди, намаз әһелләренә кагылмый дип әйтә. Кайсылары намазларын даими рәвештә башкаралар. Ягъни Аллаһы Тәгалә безгә нәрсә ди? Менә шушы сыйфатларга ия булсаң, син онытучылар саныннан булмассың. Бу сыйфатларга ия булсаң, син Аллаһка шөкерле булудан онытмассың, ул кешеләр рәтенә кирмәссең дип әйтә. Кайсылары намазларын даими рәвештә башкаралар дип әйтә. Димәк, намазыңа зур игътибар бирергә кирәк. Зур әһәмият бирергә кирәк. Намазыңда ялкауланып, вакытыннан соңга калдырырга, укымыйча барырга яки фарызларга гына калырга. Сөннәтләрен дә укымый, витрен дә укымый, башкасын да укымый. Булды инде, фарызын башкардым бит инде, дип кайсы бер кешеләр ялкаулана. Бу җәмәгать әлбәттә мөэминнең сыйфаты түгел. Ни өчен? Чөнки шайтан кешегә турыдан-туры ширк кыл, Аллаһ Тәгаләгә күферлек күрсәт дип әйтми. Ул әкрен генә. Башта ярар инде, фарызны укыйсың бит. Давай сөннәтләрен калдырып тор. Ятып тор лучше, аша, эшеңә җигер, монсын башкар дип әйтә. Аннан соң башкарырсың әле сөннәтләрне. А чё, не обязательно же. Гынахасы юк бит дип әйтә. Һәм әкрен нәфилләрен калдыра, сөннәтләрен калдыра. Ахыр чиктә Алла сакласын. Менә шушы сөннәтләрдә дә җиңеллек күрсәтүе, фарызларда да җиңеллек күрсәтүгә китерә ала. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ нәрсә ди? Кайсылары намазларында даими рәвештә намазларын башкаралар ди. Һәм кайсылары байлыкларыннан тиешле өлешләрен чыгаралар, ягъни юмартлык күрсәтәләр. Сораучыларга һәм мәхрум ителгәннәргә шул өлешләрен чыгаралар ди. Кайсылары кыямәт көнен хак дип саныйлар ди. Ягъни кыямәт көне җитәчәк. Һәрбер кеше үз гамәле өчен җавап тотачак икәнлеген беләләр, аңлыйлар. Шуңа күрә бу дөньяда яшәгәндә әйткән сүзе, эшләгән эше аның өчен һәрберсе үлчәүле. Һәрберсенә ул ия булып тора, һәрберсен санап тора. Һәм кайсылары Раббылары газабыннан калтырыйлар. Чөнки Раббыларының газабыннан беркем дә имин калдым дип әйтә алмый. Кайсылары җинес әгъзаларын хатыннарыннан яки кәнизәкләреннән генә кала, башка калган бүтән кешеләрдән дә саклыйлар. Ягъни зина гөнаһысыннан сакланалар. Гаврәтләрен күрсәтеп йөрүдән, кешегә шушы ят урыннарын күрсәтүдән гөнаһысыннан сакланып торалар дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм кем моннан артыграгын теләсә, ул ди җинаятьчеләрдән булыр дип әйтә. Ягъни шушы хатыныннан әгәр дә риза булмыйча зина гөнаһысына төшсә дип әйтә, ул ди җәмәгать җинаятьчеләрдән булыр дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм кайсылары әманәтләрен һәм килешүләрен саклыйлар. Кайсылары үзләренең шәһадәтләренә, сүзләренә тугры булып калалар. Һәм кайсылары намазларын дәвамлы кылалар. Менә шул кешеләргә җәннәттә хөрмәт күрсәтелер дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә шөкерсез бәндәләрдән булырга теләмәсәң, әгәр дә онытучылар саныннан булырга теләмәсәң, иң беренче итеп намазың турында уйла, һәм бу кушылган әмерләрне үтә, һәм шулай ук ахырда Аллаһы Тәгалә яңадан безгә намаз турында искә төшерә.
Беренчесендә аятның башында нәрсә ди? Кайсылары намазларында даими рәвештә намазларын башкардылар ди. Һәм кайсылары ахырдан әйтә, намазда дәвамлы рәвештә намазларын башкаралар дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, галимнәр әйттеләр, Аллаһы Тәгалә бу аятлар белән намаздан башлады ди, намаз белән битерде дип әйтә. Димәк, җәмәгать, намазларыбызны без бик тә зур игътибар белән башкарырга тиешбез һәм шул хатадан, намазга җиңел караудан сакланырга тиешбез. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, галимнәр бу аятларны, хадисларны тикшергәннән соң, алар әйттеләр ди, оныту ул ди ике төргә бүленә. Барлыкка китерүче, Аллаһка карата оныту һәм кешеләрнең күрсәткән яхшылыкларын оныту дип әйтәләр. Һәм әлбәттә, менә шушы Аллаһ хакында оныттырмый торган иң зур гыйбадәт ул Аллаһны зикр итү. Аллаһны мактау, Аллаһны бөекләү. Әгәр дә без җәмәгать шушы зикрне башкарсак, зикрне үтәсәк, субханаллаһи, әлхәмдүлиллаһи, ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар, һәм башка төрле зикрләрне әйтеп йөрсәк, мөхтәрәм җәмәгать, ашаганнан соң, ашар алдыннан, йортыннан чыкканда, йортыңа кергәндә, машинаңа утырганда, мәчеткә кергәндә, чыкканда, һәрбер урында әгәр дә син зикрләреңне әйтеп йөрсәң, ул җәмәгать Аллаһы Тәгаләгә шөкерле булырга, бик тә рәхмәтле булырга сиңа ярдәм итер әйе. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгаләгә карата булган зур гаделсезлек, онытучылык кайчан кеше эшләгән изгелеген исендә тота, эшләгән гөнаһлары турында уйламый, оныта. Һәм шуңа күрә кайсы бер кешеләр гөнаһ кылган сайын, булыр әле, тәүбә кылырмын әле, үтер әле дип җиңел генә карап нәрсә эшли, гөнаһлары турында оныта. Бер дә санап бармый. Әмма ләкин берәр изгелек кылса, берәр яхшылык кылса, бер ай элек 1000 сум садака биргән идем. Башында исендә калган. Теге елны хаҗга барган идем. Димәк, мин хаҗым кисәмдә. Анда башка төрле садак ни. Бу кичә дүшәмбе иде, дүшәмбе көн ураза тоттым, минем уразам бар дип, ул шушы изгелекләрен һаман исендә тотып җәмәгать шуны уйлап йөри. Әмма ләкин хата килгәндә, ул нәрсә дип әйтә? Гөнаһ эшләгәндә, минем изгелекләрем бар бит әле. Теге уразам бар, бу гомрем бар, бу садакам бар дип уйлап, ул как будто дебет кредит белән сводить итеп капларлар әле дип уйлый. Менә бу җәмәгать шайтанның зур алдатуы. Ни өчен? Чөнки кеше изгелекләрем күп дип уйлап, гөнаһлары турында онытса, ахыр чиктә гөнаһлары бик күп булып, изгелекләре әз булуы ихтимал. Һәм ул ахыр чиктә банкротлыкка чыгарга мөмкин. Исегезгә төшерсәгез, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям банкротның кем икәнлеген сорагач сахабалардан, Пәйгамбәребез аларга нәрсә дип әйтте? Кем ул банкрот ди? Ул ди кыямәт көнне килер ди намазлары белән, килер уразалары белән, изгелекләре белән. Әмма ләкин моны сүккән, моны кыйнаган, моның канын куйган, моннан алган, моны җәберләгән, шуның ише гөнаһлар белән килер дип әйтә. Һәм кешеләр ди кыямәт көнне үчләрен кайтарыр өчен килерләр һәм моның изгелекләрен ала башларлар ди. Һәм ахыр чиктә бу кешенең изгелекләре дә калмас дип әйтә. Һәм калмагач, шушы кеше рәнҗеткәннәр, алар килерләр дә, һәм нәрсә эшләрләр? Алар ди үз гөнаһларын бу кешегә өйә башларлар ди. Һәм шул хәтле өерләр ки, ахыр чиктә бу кеше җәһәннәмгә ыргытылыр дип әйтелә. Дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бухгалтериягызны алып барганда изгелекләрне әз дип карагыз. Күп кылдым, үзегезгә күкрәк кагып, молодец, машалла, булдырасың, вперед, җәннәт безнең кесәбездә, дип җәмәгать үзегезне тынычландырмагыз. Изгелекне күпме генә эшләсәң дә күп булмый ул, әз була ул җәмәгать. Тагын да күбрәк эшләргә мөмкин. Ни өчен? Чөнки без кешелегебез белән, бәндәчелегебез белән кайсы бер вакытта берәр сүз әйтеп ташлыйбыз. Кайсы бер вакытта берәр эш эшләп ташлыйбыз. Ул эш Аллаһ каршында бик зур гөнаһ булырга мөмкин. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кайсы бер вакытта кеше ди, бер сүз әйтә,
Һәм шул сүзе өчен дип әйтә, җәһәннәмгә 70 ел ераклыкка батырылыр дип әйтә. Он будет выброшен вниз на путь 70 лет только лишь из-за одного слова, на которое он не обратил внимания. Ул сүзгә игътибарын бирмәде, әһәмиятен бирмәде, ләкин шул сүзе аны харап кылды. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы үзеңнең изгелекләреңне уйлап йөреп, санап йөрүең җәмәгать сине алдатырга мөмкин. Һәм галимнәребез әйтә иделәр, изгелекләреңне истә тотып, гөнаһларыңны оныту, ул адашу һәм алдану дип әйттеләр. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә бу әйберләр хакында исебездә тотсак иде. Һәм кылган изгелекләребезне без җәмәгать шул изгелектәргә шөкер итәргә тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук беренчесе Аллаһның сиңа биргән нигъмәтләрен оныту, икенче төрө галимнәр әйттеләр, кешеләрнең сиңа эшләгән изгелекләрен онытып, аларга шөкерсез булу. Менә бу да җәмәгать бик зур хата. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кем кешеләргә шөкерсез булса, ул Аллаһка да шөкерсез булыр ди. Һәм шуңа сиңа изгелек күрсәткән, сиңа яхшылык күрсәткән кеше турында мәңге исеңдә тот. Мәңге изгелеген уеңда тот һәм аңа җавап кайтарырга тырыш, тагын да күбрәк белән. Үзең изгелек кылсаң, аны кире әвәләп утырма. Кылдың, башкардың, әлхәмдүлиллә, Аллаһ ризалыгы өчен булсын, бүтән аның турында искә төшермә. Әмма ләкин башка кешенең изгелеген һәр вакыт күз алдыңда булып торсын. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, галимнәребез әти-әниләре өчен дуга кыла иделәр. Һәм хәтта устазлары өчен, әлифне таяктан айыра белгәннәре өчен, шуны өйрәткәннәре өчен менә шул изгелекләрне һәр вакыт истә тоттылар. Әбу Ханифа рахимаһуллаһ, Имам Шафиғи, башка хәзрәтләр, имамнар, башка галимнәр, алар һәммәсе үзләренә файда китергән, гыйлем биргән устазларына даими рәвештә дуга кылдылар. Менә бу җәмәгать кешенең күрсәткән изгелегенә шөкер итә белү икәнлеген аңлата. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, бергә ничәмә еллар буена яши торган хәләл җефетең, хатының яки хатын-кыз булса ире, әйме, менә шул якын кешенең изгелекләре турында да һәр вакыт исеңдә тотарга тиешсең. Әйе, бәлки бардыр җитешсезлекләре, әйе, бәлки бардыр нинди дә булса итмәгән хаталары бардыр. Әмма ләкин ничәмә еллар буена шуның белән бергә яшисең. Балаларың шуннан бар. Көн сайын шуның янына кайтасың. Һәм шуңа күрә шул хәләл җефетеңнең яхшы якларын күрә белеп, шул яхшы якларына шөкерле булырга, рәхмәт әйтергә тиешсең. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, мөмин ир мөминә хатынга, ягъни үз хатынына нәфрәт күрә алмау, дошманлык белән карарга тиеш түгел ди. Әгәр дә ул хатынның берәр холкы ошамаса, ул икенче холкыннан риза була дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә үзебезгә изгелек күрсәткән, яхшылык күрсәткән, үзебезгә файда китергән һәр бер кешегә рәхмәтле булсак иде. Һәм һәр беребезгә дә мөхтәрәм җәмәгать, шушы кешеләргә Аллаһы Тәгалә Раббыбыз хәерле изгелекләрен, хәерле рәхмәтен, инде гөнаһларын ярлыкасын, изгелекләрен кабул кылсын дип Аллаһтан сорап дуга кылырга тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм ахыр сүземдә Аллаһ Раббыбыз һәммәбезгә дә онытучылар саныннан булмаска язсын. Һәр беребезгә шөкерле була белергә, Аллаһны истә тотырга, аңа зикр кылырга һәм Аллаһ Раббыбызга ялварып, аңа тәвәккәлләргә. Һәм аннан соң аның мәхлуклары, кешеләре, кемнәр безгә нинди дә булса әз генә яхшылык китергән булсалар, шул яхшылыкка, шул изгелеккә һәммәбезгә дә артыгыннан шөкер итәргә, рәхмәт әйтергә, җавап кайтырга Аллаһ Раббыбыз насип әйләсен. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.